Тапшырының матур котлау сәләме яңа Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Шакирова Гөлфия Адылша кызына юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Бәйрәм иртәсен бездән йоракларда, хезмәт сафында каршылаганга, аны аеруча җылы теләкләргә күмәсебез килә, дип язганнар безгә Сызрань шәһәреннән улы Дамир, килене Райля. Зарыклыдан кодагысы Фәвзия, яңа Терешкадан әтисе Адылша Гилманович һәм әнисе Халида Исмаиловна, Урта Терешка авылыннан апасы Әлфия, җизнәсе Рива, племянниклары Альбина һәм Алмаз, энесе Илгиз, тормыш иптәше Наташа, балалары Илнар һәм Илдар. Әни, инде дистәләгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап яратабыз дип әйтәбез һәм синең алдында түбән генә башыбызны иябез. Син киленең өчендә кайнана түгел, ә сердәшче, дус һәм әни була алдың. Ул да сине бик хөрмәтләп яши. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам дип назлап үстергән. Кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңленнән. Әниләрнең изге догасында үтә озын еллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да мине, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшим әнием җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә миңа ишек ачты, кулга биреп алтын аскычын. Бергәләшеп гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниемә шиксез бәхет телим, кайгы күрми озак яшәсен, язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Яраткан кызыбыз, сеңлебез һәм апабыз. Елда беренче гөрләвекләр һәм ягымлы кояш нурлары белән синең бәйрәм килә. Худайга әле ярый шундый балабыз туган дип еллар узган саен артыграк рәхмәт укып шөкер кылабыз. Син безнең картлык көнебезнең ышанышы һәм таянышы. Сыкланырлык гомер юлы узып, саулыгың какшамыйча яшә. Балаларыңның игелекләрен күреп гомер кичер. Бәхетең ашсын, ташсын, шатлык сөенечләрең мулдан агылып килсен. Гаиләңдә гомер буе тынычлык тантана итсен. Эшеңдә бары уңышлар көтсен. Бәла-каза, кайгы, хәсрәт дигәннәре сезне зинһар уратып узсын. Без сине бик яратабыз, балакайыбыз. Гөлфиябез чәчкә булып матур гомер кичерә. Безгә көн саен тик шатлык, сөенечләр китерә. Кызларда кошлар язмышы, үсеп җиткәч очты ул. Анардан да уңганрак хатын-кыз да юктыр шул. Кояштан да ягымлырак туды ул батыр улым. Бүген тормышы күгендә ул да булды уң кулың. Нинди эшкә тотынса да бар да хәленнән килә. Гөлфиямнең елмаюы яшәүләргә дәрт бирә. Котлы булсын бәйрәмнәрең. Бездән бар изге теләк, сайлап алган җырыбыз да булсын сиңа зур бүләк. Хөрмәтле Гөлфия Адылшевна, туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бәхетләрнең ағы, балам син дөньяга килгән чагың, синең бәхетләрне күрер өчен, гомерләрне бирсен Ходай багын. Син бит безнең тормыш гөле, син бит сөю чәчәге, кояш кебек балкып торсын, әй балам киләчәгең. Син бит безнең тормыш гөле, син бит сөю чәчәге, кояш кебек балкып торсын, әй балам киләчәгең. Менәр өчен гомер үреләренә бирсен көчен, ярдәмнәрен Аллам. Дус туганнар сине
taşlamasın deyip yanam senin için bolam. Sen bit bizning turmuş gülü, sen bit şeşeği, quyosh kebek balqib tursun ey bolam kelashaging. Sen bit bizning turmush gülü, sen bit şeşeği, quyosh kebek balqib tursun ey bolam kelashaging. Ömürkeyin uzun bulsun bolam, feriştenler tursun yollarında, hıyalların senin şanıga aşsın, bäxit kuşu